Ачылыш тантанасында кунакларны кызарып пешкән икмәк белән каршы алу күренешенә тирән мәгънә салынган, чөнки бүгенге чара чыннан да икмәк язмышы белән бәйле. Әлеге заводны төзегән компания Татарстанның 9 районында эшчәнлек алып бара. 200 мең гектар мәйданда иген игәләр, будай, борчак, көнбагыш, рапска өстенлек бирелә. Менә аларны килгән кунакларга күргәзмәдә тәкъдим итәләр. Бу завод үзе дә зур уңышның нигезе булып тора, ди авыл хуҗалыгы министры. Ел башында караган Ставропольдә алар үзләренә күреп алып, шундый кирәк дип санап, төзелеп куелды. Безнең республика ичендә, ил ичендә вообще качественный, сыйфатлы, яхшы семена, ул яхшы урожай алыр өчен эшне семенадан башларга кирәк. Ни чәчсәң, шуны урырсың дигән борынгылар. Әлеге әйтем турыдан-туры мәгънәгә ия. Орлык ул уңышның нигезе булып тора. Нәкъ менә сыйфатлы орлык булдыру өчен әлеге корылманы төзегәннәр дә инде. Бу объектның биеклеге шәһәрдәге 5 катлы күп фатирлы йортныкына тиң. Аны 1 елда 3 ай төзегәннәр. Әлеге корылма үзе бик зур булса да, монда нибары 15 хезмәткәр эшли, чөнки ул тулысынча автоматлаштырылган. Компания бу объектны үз ихтыяҗлары өчен төзеткән. Инвестиция күләме 700 миллион сум тәшкил итә. Монда сәгатенә 10 тонна ашлык эшкәртеп була. Үзләреннән артык калган чәчүлек орлыкны башка хуҗалыкларга сатырга исәпләре. Миссия обеспечить классными семенами. Заводның егәрлеге җитәрлек, Татарстан гына түгел, илнең башка төбәкләрендә чәчүлек орлык белән тәэмин итәргә мөмкин. Максатыбыз сыйфатлы орлык җитештерү. Монда китерелгән орлык берничә кат чистартыла, бөртекләр зурлыгы, авырлыгы буенча аерыла, аннары махсус сыекчылар белән эшкәртелә. Ни өчен Теләчедә монда совет чорыннан ук чәчүлек орлык эшкәртү үзәге булган. Халыкның күзендә ут яна башлады, аның элеккеге традицияларын кире кайтарабыз бүгенге көндә. Һәм инде район өчен бу инвестициялар, һәм монда яңа эш урыннары, безгә килеп керә торган налоглар, һәм инде алга таба күңелдә ышаныч уята. Моңа белем кирәк инде, өйрәнергә кирәк. Хәзер белгечләрне мондагы заманча техника белән идарә итәргә өйрәтәләр. Өйрәнеп киләбез мәктәптә шикелле. Укыталар, өйрәтәләр, интернетта ичендә кайбер әйберне интернетта карыйбыз инде, бүтән ниләрдән, оешмалардан җитәкчеләр барып кайталар инде нигә. Бүтән хозяйстволарга аналогично оборудование белән шунда күреп кайталар, безгә сөйлиләр. Сыйфатны тагын да яхшырту өчен декабрь аенда камера ярдәмендә ашлыкны төс буенча аера торган җайланма урнаштырачаклар. Күгәргән, коралган орлыклар көчле басым белән очырып чыгарыла. Алтын бөртеге кебек орлыклар ындыр табакларына озатылачак. Теләче районыннан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.